Минем исемем Данил, мин татар телене яратам, ул матур теле. Минем исемем Данил, мин Аксубайда яшим. Мин баскетбол белән кызыксынам. Демәк, сәләттә мин үзем 1 елдан артык һәм шул сәләттә күптән генә түгел булсам да, инде мин сентябрь аенда үземнең шәһәремдә, үземнең укыган мәктәбемдә Сәләт яшел үзән клубын ачтым. Һәм һичшиксез менә шул Сәләт яшел үзән клубы ул сәләт турында мәгълүматны тарату, сәләт хәрәкәтен таныту өчен безнең районда һичшиксез зур рольне уйный. Evet, millet баласын, татар баласын телен оныттырмауга, киләчәк буынга милләтебезне саклау өстендә сәләтлек күп зур эшләр башкара. Шуңа күрә дә монда килгәчтен беренче ачылышында президентыбыз Рөстәм Нургалиев килгән диделәр бит инде. Evet, чынлап та рәхмәт аңа. Менә шушы мин 2002 елларда килгән, мондагы үзгәрешне күреп шаклап катасың. Бу шәһәргә әйләнгән. Менә безнең игътибар, үстәге җитәкчелектән килә торган игътибар, менә шул күтәреп алу, ул безнең республикабыз өчен зур эшләнә. Менә без спорт буенча бик алга киттек, универсиадалар үткәрдек бит инде. Evet, шуның аркасында шәһәребез нинди матурланды. Һәм шул вакытта менә бу да шулар рәтендә бара торган, киләчәк буынны кайгыртып эшләнгән зур чаралар. Сөйләшә белмәгәннәр дә тартыла бит. Сөйләшергә тырыша. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.